Су құйыныр үшін 300 метр жиі бараға керек беріктен. Хасановлар гаиләсе Ныкрат буена ял итәргә еш килә. Җәй башында гына юлга ярларыннан ташып аккан, ә хәзер исә суга барып җитәм диме. Весной Вятка у нас в разливе настоящее море. Яз көне су ташыган вакытта Ныкрат чын диңгез кебек. Моның кадәр сайыга аладыр дип уйлап та карамаган идем. Иссидәндер инде. Җәй бит көньяктагы кебек кызу иде. Балыкчы Геннадий Демин да аптырашта. Ул елгага инде 60 ел балыкка йөри. Сайыгуын корылык белән бәйли. Обмеление Вятки идет из того, что Ныкрат иссегә һәм яңгырлар яумаганга сайыга дип саныйм. Әлбәттә, гидроэлектр станцияләренә эшләр өчен суны да җибәрергә билгеле бер күләмдә суны файдаланырга кирәк. Су җитми. спускать воду, то есть расходуется определенный объем воды. Чынлыкта елган ни өчен сайыккансың? Моңа һава торышы гына гаеплеме? Яисә 2019 елдагы кебек су саклагычта суны агызалармы? Исегезгә төшерәбез, 2 ел элек су саклагычтан су агызу сәбәпле Иделдә су киткән иде. Ул вакытта республиканың экология һәм туризм тармагына зыян килде. Бу юлы да шундый ук хәл түгелме? Су кимү флора һәм фаунага зыян салмасмы? Баланс поступления объема воды. Бу иң югары күрсәткеч түгел, елганың моннан сайрак вакытларда булгалады. Сәбәбе аңа агучы ерганаклар, елганы тулыландыручы су чыганакларында. Температура югары булу, эсселек аркасында су парга тиз әйләнә. Татарстанның гидрометеорология үзәге мәгълүматларына караганда, бүген Ныкрат елгасында су биеклеге Ныкрат Аланы шәһәре янында 55 метрга якын. Чагыштыру өчен иң коры дип саналган 2010 елның августында шул ук урында су биеклеге 54 метрда 28 сантиметр гына булган. Айырмасы 44 сантиметр. Эсселек кеше елгаларга гына түгел, су саклагычның үзенә дә йогынты ясаган. Бүген су саклагычта су биеклеге 51 метрда 99 сантиметр. В этом году мы знаем, что установился засушливый период. Саклагычтагы су биеклеге дә гадәттәгедән башка еллардагыдан 30-40 сантиметрга түбәнрәк. Шуңа да әгәр Ныкрат елгасының су саклагычка кыя торган өлеше сайыккан икән, аларның бер-берсенә бәйле булуы бар. Тик Иделдәге су биеклеген Куйбышев су саклагыч ярдәмендә көйләп тора алсак, елгаларны алай көйләп булмый. Елгалар нигездә җир асты сулары белән тулылана дип белгечләр. Җәен олар да азая. Явым-төшемнәр булмауда үз өлешен кертә. Әмма сайыгу елганың флора һәм фаунасына йогынты ясамас дип белгечләр. Мамадыш телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы.